Цифрлаштыру елы оңайынан Тинчурин театры һәм Казанның Габдулла Тукай әдәби музейы уртак иҗади проект башлап җибәрде. Бүген Софт татарча дип аталган иҗади лаборатория эшли башлады. Анда татар драматурглары пьеса язарга тиеш була. Төп герой Тукай музеенда экскурсияләр уздыра торган робот Апуш. Ул спектакльдә катнашачак. Апуштан артист чыгарма. Безнең репортаж. Без сезне татар халкының күренекле шагыйре Габдулла Тукайның әдәби музеенда күрергә шатбыз. Татарча комил сөйләшә торган түбәтәй кигән Апуш кушаматлы әлеге робот инде күптән Габдулла Тукай әдәби музееның алыштыргысыз хезмәткәренә әйләнде. Бирдә ул кунакларга экскурсияләр уздыра. Бүген Апуш белән танышырга драматурглар килде. Бер кешене күрсәк, үзләре белән шул кешегә гашык була һәм күзләре белән аның артыннан карап йөри. Иҗат әһелләрен робот белән юкка гына таныштырмыйлар. Тинчурин театры аның катнашында яңа спектакль чыгарырга җыена. Шул максаттан иҗади лаборатория оештырганнар. IT индустрияда монда Татарстанда күп кенә эшләп бара инде, яңа биналар да төзиләр, яңа шәһәр дә бар. Әмма бу мәдәният өлкәсендә инде шул тема ул ничектер күтәрелми. Шуңа күрә инде цифровизациялы булгач та инде безнең Татарстанда шундай әйбер уйлап чыгарып инде эшләргә ниятләндек. Иҗади лабораторияның нәтиҗәсе буларак драматурглар роботка да роль биреп пьеса язарга тиеш була. Аны яңа театр сезонына әзерләргә ниятлиләр. Спектакль театрда уйналырмы, музейдамы, әлегә билгеле түгел. Шын мәгънәсендә шуны әйтәм, роботны бер дә музейдан чыгарып җибәрергә теләмибез. Чөнки аңа бит һәр көндә тамашачылар килә, аның үз тамашачысы бар. Һәм ул үз вазифасын беренче чиратта туры башкарырга тиеш. Техник якларын уйлап бетерәсе була. Апуш Тукай музеенда 2018 елдан бирле эшли. Ул татар телендә сөйләшә торган дөньядагы бердән-бер робот. Татарстанда исә бердән-бер робот-экскурсовод. Апушның мөмкинлекләренә килгәндә, ул ике төрле тизлек белән атлап йөри белә. Мәсәлән, аның хәзерге атлавы тиз булып санала. Шулай күреп торугыча ул башларын төрле якка бора белә, кулларын күтәрә. Ә инде сөйләвенә килгәндә ул әлегә алдан яздырылган текстларны гына сөйли, ләкин инде кирәк булса, җырлап та җибәрергә мөмкин диләр. Иҗади лабораторияда катнашырга 10 драматург теләк белдергән. Пьесларга карата таләпләр дә бар. Роботтан кала анда Тинчурин театрының 5 өлкән артисты катнашырга тиеш. Спектакль үзе өлкән буынның замана техникасына мөнәсәбәте турында булачак. Мисал өчен алсак, Яндексның Алисасын, Сирин алсак, аларның ничек сөйләшүе безнең сөйләмне чагылдыра чынлыкта. Һәм безгә подстроенный ясалма интеллект. Һәм кызыклы булыр иде, әгәр дә шул Апуштан шундый ясалма интеллект итеп кулланып булса, голосовой помощник кебек, ул ничек сөйләшер иде? Мин ни өчен робот белән сөйләшер идем? Әгәр дә мен бүтән сөйләшер кешем калмаса. Бигрәк тә өлкән кешеләр. Менә мин әбиләрне күз алдына китергәч, әби тик торганын робот белән барып сөйләшми, телевизор карамый. Әгәр дә аның сөйләшер кешесе булса. Шуңа күрә ниндидер бер кысалар кирәк роботка аралашырга. Робот катнашында спектакль татар театры тарихында беренчесе булачак. Драматургларны алда кызу эш көтә, ә тамашачыларга көзгә кадәр көтәсе генә кала. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.